Безнең өчен бик кадерле булган Римма Хәбиб кызы Миниханованы ихлас күңелдән Яңа ел алып килгән 70 яшьлек матур, күркәм юбилей белән кайнар котлыйбыз. Ныклы сәламәтлек, яхшы кәеф, күңел күтәренкелеге телибез. Римма Караидел районының Байкибаш авылында дөньяга килә. Куйбышев шәһәрендәге техникумны тәмамлагач, юллама буенча Илеш районының Югары Яркәй авылына эшкә кайта. Римма 38 ел элемтә тармагында намуслы, фидакарь хезмәтен сала. Тормыш иптәше Зәбир Минниханов белән 40 ел кулга-кул тотынышып, шатлык-куанычларны ихлас уртаклашып, матур гомер кичерәләр. Зәбир озак еллар Илеш урманчылыгында урманчы булып эшләде. Римма киң күңелле, якты йөзле, тырыш кеше. Бик уңган хуҗабикә. Телеңне йотарлык тәмле ризыклар пешерергә бик оста. Һәр ел саен иртә яздан караңгы көзгә кадәр йортлары һәм ихаталары күз явын алырдай чәчәкләргә күмелеп утыра. Анда нинди генә төрле һәм төсле чәчәкләр юк. Ә инде бакчаларында үстергән мул уңышлары белән Рима белән Зәбир туганнары белән бүлешеп яшиләр. Аларның йортлары һәрвакыт кунаклар белән тулы. Чөнки алар бик нык кунакчылар, ярдәмчелләр, киң күңеллеләр һәм ачык йөзлеләр. Алдагы көннәрдә дә йортыгыз барлык туганнар һәм дуслар өчен җылы, нурлы һәм ризыклы булып калсын. Матур гомер бәйрәмең белән котлап, озын гомер, бәхет-шатлыкларның гомерлесен, сәламәтлекнең ныклысын телибез. Аллаһы Тәгалә сезне бәла-казалардан сакласын, ә бәхет һәм шатлыклар һәрвакыт сезнең янда булсын. Шушы изге дөньяның бар рәхәтен тоеп, якыннарыгыздан бары тик яхшы сүзләрен генә ишетеп, муллыкта, гаилә иминлегендә, алдагы көннәрдә дә бергәләп, аралашып, бер-беребезне хөрмәт итеп, беребезнең шатлыкка беребез куанып, дөнья мәшәкатьләрен уртаклашып, гөрләтеп яшәсәк иде әле. Сиңа Ходай барсын өеп биргән, булдыклысың, ихлас күңелле, изге йөрәк, уңганлык һәм шәфкатьлелек бизи үзеңне. Куанычлар гына алып килсен. 70 яшең олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Иң изге теләкләр белән сине хөрмәт итүче Насибуллиннар гаиләсе. Хөрмәтле Римма Хәбиб кызы, Яңа еллар алып килгән олы юбилейгыз һәм Яңа ел бәйрәме белән котлыйбыз. Киләсе көннәрегездә дә якыннарыгызның җан җылысын тоеп, исәнлек-саулык белән гаилә иминлегендә бәхетле яшәргә язсын. Сезнең очрашуларның сәбәбе һәрвакыты да күңелле вакыйгалар, бәйрәмнәр булсын. Җырлы-моңлы сәламнәребезне кабул итеп алыгыз, хөрмәтле юбилярыбыз. Хуш ис чәчеп гөлләр көлә, җилләр дә дәртле бүген. Бар дөньяда бәйрәм генә, синең бит туган көнең. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет кертәсен. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет кертәсен. Уен көлке өзелмәсен, сыйлы табыннарыңда, чәй урталары гына бит, гомерең календарында. Туган көнең, туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең, сипсен бәхет кертәсен. Туган көнең, кертәсен. Еллар ага, күңелләр алсын яшь килеш кенә. Сөйгән яр назы өстәлсен йөрәкләр тибешенә. Туган көнең, туган көнең күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет кертәсен. Туган көнең, туган көнең күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет кертәсен. Туган көнең, туган көнең күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет кертәсен. Туган көнең, туган көнең күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет кертәсен. Туган көнең, туган көнең күңелеңә дәрт өстәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет кертәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет кертәсен. Сипсен бәхет